8 may иртәсендә Курган өлкәсенең 400 хуҗалыклы Йолдыз Ишкин авылында янгын чыгып, тарихи татар авылы кара көлгә әйләнде. Күмерләнгән хәрабәләр арасында берничә йорт, мәктәп, мәдәният йорты һәм мәчет кенә сакланып кала. Үлүчеләр дә бар. Biz hazır мәчеттә, монарада, менә мәчетнең кабатыннан китте ут. Менә бу Маркашал дигән безнең урамны бис бетерде. Безнең буквально 20 метр мәчеттән. Мәчетнең алдында тукрады. Алхамдулилlah мәчет безнең калды менә өйләр юк. Бу менә кабатларын сохранили менә бу өйне. Где-то бер авылның где-то бер 10-15% может булгалы бу өйләр. Бернисез бәләгә тарып урамда калган милләттәшләребезгә ярдәм итү өчен Бөтендөнья татар конгрессы тиз арада штаб төзеп халкыбызга мөрәҗәгать итте. Матди ярдәм өчен махсус счет ачылды. Татарстанда һәм Россия төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребез бердәм булып, Йолдыз авылы халкына көндәлек кирәк-яракларны, кием-салым, азык-төлек, урын-җир җыя башлады. Конгресс бинасы ишекләре 3 көн дәвамында бәйрәм булуга карамастан ябылып тормады. Бирегә халык агылды. 2 миллион сумнан артык акча җыелды. Конгресс хезмәткәрләре барлык җыелган кирәк-яракларны тартмаларга, капчыкларга тутырды. Аллага шөкер, кызларыбыз, егетләребез халыктан җыелган ярдәмнәрне хәзер тартмаларга тутыра. Бүген беренче фура, Алла бирсә, без аны тутырып, фаҗига булган җиргә, Йолдыз авылына, Ишкин авылына юллаячакбыз. Һәрбер ярдәм, һәрбер матди ярдәмдә тиене-тиенгә үзебезнең халкыбызга барып ирешәчәк. Бөтендөнья татар конгрессы туплаган 20 тонна кирәк-яракларны 10 май кичендә фур машинасына тиеп Курган өлкәсенә озаттылар. Без бүген шушы кыска гына вакыт аралыгында тупланган әлеге гуманитар ярдәм белән шушы йөк машинасын Ишкин татарларына, Курган өлкәсенең Шадринск районында фаҗига булган Ишкин авылына, безнең данлыклы булган Йолдыз авылына җибәрәбез. Мин бу очракта һәм барлык Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты хезмәткәрләре тарафыннан да олуг рәхмәтләремне җиткерәсем килә. Халкыбызга рәхмәтемне җиткерәсем килә. Бик кыска гына вакыт эчендә без бергә, бердәм булып, әлеге эшне оештыра алдык һәм беренче гуманитар ярдәмне юллыйбыз. Әлбәттә, бу ярдәм моның белән генә тамамланмый. Әле без яңадан үзебезнең төзелеш материаллары белән, кораллар белән, төзелеш өчен булган кораллар белән әле аерым яңадан менә мөрәҗәгатьләр килә, аерым гуманитар ярдәм юллаячакбыз. Бүген инде кирәк-яраклы халкыбыз алып килгән, Татарстан халкы гына түгел, безнең төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез тарафыннан ярдәм кулын сузган, һәрберсе үз кулыннан килгәнчә ярдәм итте. Һәм менә 20 тонналык шушы йөк машинасы бүген инде Аллаһы бирсә юлга чыгачак. Хәерле юллар Ишкин татарларына. Шуны әйтәсебез килә. Сез үзегез генә бу фаҗига белән калмадыгыз. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Безнең халкыбыз милли бәйрәмнәрдә җыеннарда гына түгел, менә шундый вакыйгаларда да кайгылы хәбәр килү белән һәрберсе дә үзенең өлешен чыгарды. Һәм без бергә, безнең көч бердәмлектә дигән шигырьгә таянып, аны үзенең менә бу вакыйгада да, бу эштә дә дәлилләде. Рәхмәт халкым.